Гадәттәгечә бездә премьера. Дилә Нигъматуллина җәй айларында шундый яратам җырына эмоциональ Европа киноларыннан бер дә калышмый торган клип төшергән. Бирдә ярату да, хис-тойгылары да, шашып сөю дә бар. Ай, молодец, Дилә. Премьераны каршы алыгыз. Seni anda күзәтәләр. Көзгімнен инде бик күптән, елмаюлар нуры китми. Йөрәк моңа тулып, гашык була, тик син диеп яши. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа коштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа коштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Сине сөйми мөмкин түгел, карашыңнан эреп төшәм. Бәхет кәсәсеннән әкрен генә тамчы-тамчы эчәм. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа коштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа коштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Сөюең турында сорап, чәчәкләрнең тажын өзмәм. Болай да билгеле, син минеке, бер кемгә дә бирмәм. Мин кайнар кочагында,